Dostlar, исәннәрмесез, саулармысыз? Мәскәүдә иң күп шәкшәк ашала торган урын һәм иң күп самавырдан чәй эчелә торган урынны эзләп таптым. Беләсезме, Мәскәүдә бар икән шундый оешма, штаб Татар Москвы дип атала. Бу татарларны бер урынга берләштерә торган шундый урын. Монда кешенең иге чиге юк. Менә монда берәүләрне озаталар, әйме? Менә монда икенчеләре сөйләшеп тора. Менә монда мәсәлән интервью бирәләр. Менә монда беләсезме, хәтта килгән кешеләрне ашаталар, ишертәләр. Монда менә ашханә бар, монда телевизор бар, әле моңа чаклы ТНВ каналы эшләп тора иде, хәзер әле ул сүнгән. Монда татарлык саклана торган шундый бер тылсымлы урын. Монда әле хәтта яңа елда дәвам итә. Менә шундый мотор чыршы бар. Менә монда өстә карагыз нинди зур контраст. Казан Кремле сурәтләнгән, әйме? Һәм шул ук вакытта хәзер мин сезгә күрсәтәм тагын бер кызык картинаны. Менә мин башта аптыраган идем. Менә бу картина, менә бу картина бар. Ягъни ничек итеп Казан Кремле эленә торган фатирда. Һәм шул вакытта мондый гәүрәтләр эленгән. Ничек шушы ике төрле картиналар бер фатирда була ала дип сорадым. Һәм миңа әйттеләр, бу бит сәнгать. Шуңа күрә сәнгатькә монда урын бик зур. Менә карагыз, хәтта менә шундый бер фәлсәфи әйтә бар. Монда эклектика. Монда сәнгатьнең бөтен төрләренә урын бар дип аңлаттылар. Рөстәм Ямалиев татар штабы җитәкчесе, Мәскәүдәге бөтен татар яшьләрен бер канат астына җыючы кеше. Биографиясы бик бай аның. Әйтик, бала тудыру йортыннан аны Минтимер Шәймиев каршы ала. Рөстәм исемен исә аңа Минтимер абыйның хатыны Сәкинә Шәймиева кушкан була. Рөстәм абый, бу штаб Мәскәүдә ничек барлыкка килде? Ул барлыкка килде безнең менә 92 елда. Фикрат Ахмеджан Стабеев монда оештырды ДЛ-16. И без инде 97 елны монда күчкәч, без аны белән күптән таныш, бергә Минзәләдә колхоз гигантта балыклар тотадырык. И мин бәләкәй чактан ук менә аңар кормакка слеу кидерәдерим. Мин слеу кидерсәм, аңар балык рәгәдерие. Бу Табиевка, әйме? Табиевка. Шулай итеп менә мин 3 елдан 10 елга тигән менә шул 7 ел иң слеу каптыручы Табиевка мин. Ого. Да, мин тудым үзем Минзәләдә. Без Минтимер Шәймиев белән бер җортта тордык. Минем әти оннан зуррак, ул аның наставник булды инде. Минем әти эшләйдер председатель колхоза, а ул эшләйдер директор сельхозтехники. Алар әти белән бик дуслар иде. Менә мине инде роддомдан ул өчен Минтимер Шәймиев миңа исем кушты Сәкинә апа. Ул исемне ул инде миңа әйтәдер, мин үземнең малайларга әзерләдем дип. Шулай итеп миңа исем кушты Сәкинә апа, а роддомдан oldu minə Mintimin Şəriпович. Ни өчен Рөстәм исемен бирделәр, куштылар микән сезгә? Мин ансын белмим. Ансын шулай миңа сөйләгән юк, но ул инде бик шады ул чакта. Ул чакта ничектер ул теге әзрәк сирәгрәк исемгә әзи Рөстәмнәр безнең. Безнең хәдер бит Рөстәмнәр күп. Әйе. Минем әтием дә Рөстәм исемле. Раис безнең. Әйе. Җәмәгать, беләсезме, монда байлык кычкырып тора. Ни өчен бу фатирда байлык? Чөнки монда бер юлы ике бәдрәф бар. Мин сезгә күрсәтәм беренче бәдрәфне. Менә карагыз. Ул шундый зур. Монда хәтта менә киргә торган машина бар. Монда менә күрәсезме, шундый бик кызык атмосфера. Монда хәтта бәдрәфтә дә бар картиналар. Хәзер мин сезгә күрсәтәм икенче бәдрәфне. Менә моның бу бәдрәфнең өстендә шулай ук бар әнә картина. Менә монда Ленин бабай. Сез күрәсез бит, әйме? Менә монда ул. Хәзер кирип карыйбыз икенче бәдрәфне. О, монда шулай, монда минем әле кирмәгән идем. Монда шулай мотор. Карагыз нинди картиналар, монда хәтта бу. Монда душ та бар. Күз алдына китерәсезме? Менә рәхәтләнеп яшә кем әйтмешли, ләкин монда кешеләр яшәми. Монда нәкъ менә яшьләр генә түгел. Яшьләр җыела атнага бер тапкыр. Монда татарлар җыела торган урын. Монда җыела
хәрби кешеләр дә, монда җыела яшьләр, табиблар, барысы да татарлар. Ә сезне тормыш ничек Мәскәүгә китерде, Рөстәм абый? Ну, мин эшләдем Нижнекамскида. Минем теге инде әти начальник булгач, минем карьера бик яхшы булды. Комсомолда мин сразу эшләдем, производствода бик зур начальник булдым. Инде и аннан соң инде минем генеральный директор Нижнекамск нефтехимияның зам булдым. И без бергәләп монда киттек. Теге без монда киттек бер атнага. Кире кайтабыз дип. Так и калдык. Аннан соң теге директор алмаштырды, обстановка үзгәрде, и без инде монда калдык 97 елны. И мин инде менә Фихрат Ахмезмяновичның канат астында ачтык без штаб Татар Москвы. Безнең ул чакта менә татар теле бер кешегә кирәк түгел. Шундый равнодушие, шундый менә гел, а мин инде как-то ничектер татар теле турында гел кайгырып, гел шул турында уйлап. И шуңар без исем куштык. Штаб. Штаб булды, штаб бар и штаб булачакта. Рөстәм абый, нигә нәкъ менә штаб дигән сүз? Бер татар сүзе, татарга якын сүз түгел бит ул. Мин менә хәзер без аны инде берничә тапкыр искә төшердек, булай да, шулай да. Теге безнең ул чакта штабка кергәннәр бит бик зур кешеләр. Безнең прокурор России, верховный судья, главный Скуратов безнең штабта, безнең теге Волошин, бөтен генераллар, безнең значит геройлар, генераллар, кем Татарстан белән бәйләнгән, кем Мәскәүдә, татарлар күпсе татарча белми безнең. Менә шул ук вакытта мин аны сиздем, менә татарлар татарча сөйләшмәйләр, татарча белмиләр. Шуңар инде өйдә штаб. Бөтен кеше башта уйлады, бу штаб берәр военный базада дип. Бу безнең менә көрәш штабы, безнең менә татар теле өчен. Татар телен сакларга, киләсе буыннарга тапшырырга, безнең грув гадәтләрне сакларга, менә шундый безнең көрәшә торган военный боевой штаб бу. Беләсезме, мин нәрсәгә игътибар иттем? Штаб татарның менә шушындый бик бай библиотекасы бар. Монда төрле китаплар бар. Менә карагыз, бар энциклопедия для маленьких джентльменов, әйме? Бу бит инде бер караганда татарларга кагылышлы китап түгел. Ләкин шул ук вакытта монда киштәләр бар. Гомәр Саттаровның татар исемнәре дигән китабы түгел инде. Һәм шулай ук менә Ильяс Айдаровның шундый кичкенә генә китабы. Узын сүзнең кыскасы, кемгә нәрсә кызык, монда менә бөтен китаплар бар. Монда рус теле буенча да китаплар бар, афганга кагылышлысы да. Узын сүзнең кыскасы, яхшы гына китапханәләр көнләшүрдәй бик бай тупланма бар монда. Татар штабына төрле шәхесләр кунакка килә, әйтик, Мәскәүгә гастроль белән килгән театрларны, артистларны барысын монда чакыралар, менә шунда бергәләшеп утыралар, җыйналышып җырлыйлар, фикер алышалар, анасын инде күмәкләшеп фотога төшәләр. Һәм бүгенге чарага кунакка килде Әлмәт театры артистлары. Алар белән шулай ук рәхәтләнеп, җырлашып, моңаеп утырдык. Бу очрашудан шулай ук сезгә бер үзекне тәкъдим итәм. Мин яртылаш Әлмәт егете бит. Әтием тумышы белән Чупай авылыннан. Бала чакта Чупай тауында тәгәрәп үскән заманда, фәлән еллардан соң якташлар белән Мәскәүдә атаклы татар штабы табыны янында бергәләп шулай кич утырырбыз дип кем уйлаган бит. Җискән бырау көмеш моңнар уйлата синең хакта. Синең хактагы уйларым яшьлеккә алып кайта. Уйлата синең хакта. Гөлнара Яруллина татар штабы координаторы. Рөстәм абый әйтүенчә, Гөлнара штаб өчен зур бер табыш. Мәскәүнең меңләгән татары Гөлнараны, Гөлнара да аларның һәр кайсын шәхсән белә. Гөлнара, үзең белән кыскача таныштыр әле. Мин үзем Казанда тудым, Казанда укыдым, IT технологиядә. Шулай итеп менә Мәскәүгә 10 ел элек күчтем. Һәм менә монда шундый шәр алып барабыз инде. Син айтишница. Мин айтишница. Әйме, ничек син кирип киттең менә шушы гуманитарий өлкәгә? Гуманитарий бит инде җырлыйлар, бийләр, тел өчен җанып күйеп яшиләр. Ничек кирип китәң бу Тел милли? өчен җанып йөрим инде ул мин. Мин монда Мәскәүгә күчкәч, әлбәттә татар телен
оныта башладым. Сөйләшмичә. Гаиләдә сөйләшә идегез, әйме? Гаиләдә сөйләшә идек. Гомумән мин мәктәптә безнең 5 тапкыр татар теле булды. Ничәнче мәктәп, кайсы мәктәпне бетердең? Мин Казанда Мирный бистәсен шул якларда. 3 тапкыр татар теле, 2 көн инде ул татар әдәбияты булды. Бездә дә шулай иде, кстати. Вот шуңа күрә татар телен белә идем. Бәлки татар телен яратмый идем. Үземчә һәр вакыт авылга кайткач татарча гомумән сөйләшми идем. Алар белән, апалары белән, абыйларым белән, алар мине Юри минем белән татарча сөйләшәләр, мин алар белән турча. Син кайсы аякларга кайтып йөри идең? Әним Сарман, Бу Әлки. Ну икесе дә бай ши татар районнары инде. Мәскәүгә ничек килдең? Мәскәүгә үзем күчеп, дус кызым монда яши иде, ул эшли иде һәм мин аңа туган көннә килдем. Шулай итеп, туган көннән соң калдым да. Әтиең ничек кабул итте бу карарны? Әтиәниләр инде аңламадылар вообще. Ничек инде каласың? Мин инде шалтыраттым, берничә көннән мин Мәскәүдә калам дип әйттем. Алар ничек миңа ышанмадылар. Мин үзем дә ышанып бетмәдем бу хәлгә, шулай итеп калдым. Ышады миңа берничә тапкыр яшәдем, карадым. Шул дус кызымда яшәдем башта. Аннан шул үзем белгән банковский сферада эшләдем. Шулай итеп менә Сбербанкка кердем башта. Сбербанкта эшләдем. Аннан соң бездә инде Мәскәүдә һәр вакыт әлбәттә театрлар киләләр, татар җыры иң зур минемчә Кремль сараенда татар җыры инде бер елга шулай уздыралар. Менә татар җырына килдем дус кызым белән һәм анда инде татарлар күп бит инде Мәскәүдә. Минем булганым баранда. Шунда менә Рөстәм абый белән таныштык. Татар штабына килгәч, беренче булып күзгә ташланган әйберләр ул мондагы чуарлык, мондагы матурлык, мондагы байлык. Территориясе бу фатирның бик зур, 220 квадрат метр. Беренчедән, моның бит инде коммуналкасын түләргә кирәк. Монда әле ашатучылар да бар. Менә мин сезгә күрсәтермен, ул столовойны ашарга пешерүчеләр бар. Монда халык бөтен табынны көйләүчеләр бар. Аларга барысына да акча түләргә кирәк бит. Әле җитмәсә монда ризык та бик күп. Монда кабынлыклар бик күп, монда печеньесы да бар, конфетлары бар, первый, второй чыгаралар. Һәм минем билгеле сорау туды. За чей счет гуляем Зина кемәйтмешли. Акча мәсьәләсе мине әлбәттә кызыксындырды. Кем акчасына бу бөтен нәрсә оештырыла? Рөстәм, менә интернетта күргән кеше аптырый инде, нинди бай җирдә бу штаб урнашкан дип. Монда өстәлләр дә менә бүген әйткәнегез сыгылып тора. Сез чараларын да күп үткәрәсез. Бу фатир кайчан, ничегрәк таптыгыз сез моны һәм ни өчен менә шушында штаб кайчаннан эшли? Ну, мин бит үзем төзелеш белән шөгырьләнәм. Менә бу йортны без менә монда бараклар бер нәрсә юк, без монда инде шул йортны төзеп монда мин бу йортка үзем личный ответственный кешеләрдән акча җыйдым. Менә без йортны төзегәч инде миңа инде строительный компания бүләк итеп инде менә бу 200 метр квартираны миңа бүләк иттеләр инде мин шул моны йоштырган өчен. Да, менә шундый безнең финансовый группалар күп инде штабта. Мин стройка белән шөгырьләнгәч, менә меңнәгән кеше Татарстанда без квартирлар льготны саттык. Меңнәгән кеше льготны татарларның аксакалларга, кем татар оешмаларда була, бер аларга льготны квартир күп тиде инде. Военныйларга, мин бит безнең генеральское собрание бар, офицерское собрание. Шунда бик күп милиционерлар, бик күп офицерлар, бик күп ниләр менә алар квартирсыз калдылар. Менә аларга без ел сайын бик күп йөзләгән кеше булыштык инде менә. Теге кредит яхшы биреп инде, яхшы 300дан квартир биреп инде. Менә шундый без Татарстанда да меңнәгән кеше без квартир, конечно, бирдек. Рөстәм, бу квартирның коммуналкасын кем түли? Коммуналкасын без түләйбез, бу частный квартир. Частный квартир 200 метр центрда. Күпме чыга мәсәлән айына коммуналка? Ну, коммуналка монда тора 30 мең, электричество монда инде шул тагы ниди расход инде. Ну, монда бит без ресторан түгел. Ну, монда бит хәләлне ошол. Безнең бик высокого профессионально поварлар.
Шулар әйтер безнең, конечно, 300 түгел. Әле ул поварларга түләргә кирәк бит акчаны. Түләйбез, табабыз, Алла Тәгалә булыша. Авыл кишесine sağınıp Kaytam gitken izlerden Yıllar ötedik biz gene Biraz gına özgergen Şişmelerde gerler şaykap Şeşimni tarayım әлі Таныш булыгыз, Камилә шеп-ши Мәскәү кызы. Шул ук вакытта шеп-ши татарча сөйләшә. Мин 10 класста. Мин Мәскәүдә тудым. Әнием Кайбыш районыннан, әтием Күкмара өлкәсеннән. Камилә, аңлатып китәле менә безнең тамашачыларга, ничек Мәскәүдә туып, яшәп, татар телен шул кадәр камил һәм матур белергә була менә синең кебек. Рәхмәт бик зур. Барысы да бит гаиләдән килә. Әниең, әтиең татарча сөйләшсә, син дә татар телен яратасың да шуның белән кулланасың. Һәм мин бала чагымда үскәнем Татарстан районында, Кайбыш якларында, шунда апалар белән, абыйлар белән, дуслар белән уйнап татар телен өйрәнгәнмен. Әниеңнең сиңа бишек җырлары җырлаганы бар микән, хәтерлисең микән? Бар. Әйме? Сүзләрен хәтерлисеңме, мәсәлән, җырлап күрсәтә аласыңмы? Үзләдем бәгърем сине. Җырлап күрсәтә аласың, 2 елым булса да. Ничегрәк истә? Үзләдем бәгърем сине. Yıllar boyu tilmerep Duymaz ahrım engi duymaz Gözlerim sine kurep Камилә, сөйләле, ничек итеп менә Мәскәүдә татар булып калырга дип уйлыйсың? Менә монда минем татарлар бик күп. Менә сиңа татар булып калырга тагын нәрсә ярдәм итте? Әниең белән татарча сөйләшүең, әтиең белән тагын нәрсә? Монда бәлки син дуслар белән дә аралашасыңдыр татарча. Әйе, татар дусларым да бар, алар белән дә аралашабыз, сөйләшәбез, татар телдә генә сөйләшергә тырышабыз. Һәм концертларга барабыз, театрларга барабыз. Менә әле Камал театры килгән Мәскәүдә, шунда барган идек без Зәңгәршәл спектакль дисәм театрга. Sularında yazalımın Hey! Usalda karlar yağar Baramide göz alımın Мәскәү бит инде безнең бик зур. Монда 15 миллион кеше, төрле милләт. Монда татарлар гына түгел, монда татарлар да, кстати, санау буенча 1 миллион. Төрле төбәкләрдән шундый санау ниендән без 1 миллион дип бирделәр. Санаудан. Һәм инде төрле төбәкләрдән монда Түбән Новгород, Татарстан, Уфа татарлары, Үзбекистаннан татарлар бик күп бит. Шуңа күрә бөтен татарлар инде монда киләләр. Һәр вакытта да бөтенсе язалар. Татарча белмәсәң килергә мөмкинме дип. Без инде һәр вакыт әлбәттә бөтенсен каршы алабыз. Килгәндә дә алар бит инде кемгәдер шый бу формат, кемгәдер ошамый. Кемдер кала безнең белән һәр вакытта да безнең активистлар да бар. Мин бер үзем бу эшне алып барырга әлбәттә бөтен җирдә кулларым җитеп бетми. Шуңа күрә активистларыма бик зур рәхмәт. Әлбәттә бик татар телен онытмас өчен янган кешеләр дә күп. Менә студентлар булгач, менә алар бит монда күчеп киләләр һәм монда килгәч алар үзләрен өйдә кебек хис итәләр. Шуңа күрә алар әлбәттә калалар, дусларын чакыралар. Шулай итеп безнең гомумән менә студентлар группасы, безнең Telegram каналда 1700 кеше. Ул шул студентлар группасында гына. Анда шулай итеп бер-берсен чакыралар. Алар бер-берсенә бик активлы. Әйдәгез чаңгыда шуырга китәбез, анда кино карарга, театр. Әлбәттә анонслар бөтенсе бар. Бергәләп җыелалар да, бергәләп җыелабыз да барабыз. Кем килсә, әлбәттә һәр вакыт бергәләп шул театрманда, кино, татар киносы да килә бит безнең монда. Шулай итеп бергәләп җыелабыз. Менә Әлмәт театр артистлары китте һәм алар киткәндә бер әйбер искә төште. Минем әби ашлар үткәрә иде. Ну, һәр җирдә ул традиция бит инде. Шәһәр җирендәме, авыл җирендәме, әгәр дә кунаклар килә икән,
алар киткәндә төп проблема үзеңнең аяк киемеңне яисә курткаңны эзләп табу дейме. Менә карагыз, менә минем артта никадәр күп куртка һәм менә монда никадәр күп аяк кием. Сез карагыз. Монда агы да бар, карасы да бар, хатын-кызларныкы да бар, шлёпки да бар. Җиңел генә килеп була, ләкин җиңел генә китеп булмый. Чөнки әйтәм бит, өстәмә рәвештә квест үтәргә кирәк. Үзеңнең киемеңне һәм аяк киемеңне табу. Шулаймы, Гөлнара? История булганы бар монда кешеләр үз аяк кием киемичә китәләр. Шуңлап. Очсызрак аяк киеме белән киләләр дә, кыйммәтрәге белән китәләр. Вот, шулай итеп берничә история шундый кызык булганым бар. Кыскасы, Галюш белән киләләр, Баленсиага белән китәләр. Иң төп максат инде ул әлбәттә бер-берсен табырга. Монда бит бу парлар табалар. Яңа Күпме алар? проектлар. Әлбәттә безнең бөтен кеше әйтеп бетерми инде. Алар монда парны табтым дип миңа әйтмиләр. Бөтен сырылар. Вот саныгыз ничә бер елга. Ну, средний там 15-20 дисәм, вот примерно бу минем белгән генә цифра. Күбесе әйтеп бетермиләр, танышалардан, например, китәләр, югалалар. Мин бит бөтен кешене белеп бетермим. Шулай инде. Шулай итеп алар там никах укыталар да, аннары мин каядыр социаль шелтәләрдә генә күрәм алар бергә. Аннары Инстаграмда да беләм, алар никах укытканнар. Кемдер миңа яза. Менә теге елны миңа 5 пар язды. Рәхмәт, Гөлнара, сездә таныштык. Менә без инде хәзер никах укыттык. Вот сезнең нигездә бар дип. Кемдер чакыра, кемдер чакырмый. Кемдер чакырмый, әйе без. Чакырсалар барасыңмы соң? Чакырсалар әлбәттә барам. Менә инде бу февральдә, 20 февральдә безнең никах уза, безнең Тимур белән Лилия, алар безнең тоже активистлар. Кайсы карында, кайсы син, айран итеп тора, ягышкайны, кышкарына, мин аны син дип торам. Менә монда бик зур карават бар, мин анысын күрсәтермен. Менә үй атмосферасы дигәндә, монда чыннан да киләсең. Менә монда йоклап калучылар бармы сездә? Рөстәм абый сөйләгәндер инде сиңа историяны. Монда бер вакыт булган иде шундый хәл, кызык. Килгәннәр иде монда театр труппасы белән. И алар инде бер хостел бронировать иткәннәр инде. Аларны монда Мәскәүдә булган халык шундый, аларны әзгенә обманули. Аларның шундый әдәби сүз бар. Төп башына утыртканнар, алдаганнар булып чыга. Алдаганнар, әйе. Менә алар килгәннәр Мәскәүгә, бөтен поездалап, урыны юк. Кая кунарга, Рөстәм абыйга шалтыраттылар да, безнең менә шундый ситуация. Без исез берничәсез акча бирелгән бит инде, йокларга бер кая урын юк. Рөстәм абый килде һәм аларны монда яткырды. Вот шул историяны гына мин беләм. Менә диванның менә бу кирәге чыгып куйды, әйме? Но монда беркем яшәми, бу безнең шундый квартира, әлбәттә, гомумән шундый чаралар өчен генә. Җәмәгать, менә минем квест бик җиңел генә үтелде. Менә монда курткалар шактый булса да, үземнекен тиз генә таптым, чөнки менә күбесе кара төстә. Минеке менә ачык төстә булгач, күзгә бик тиз ташлана. Менә аяк киемнәр монда бик күп булса да, барыбер менә үземнекен эзләп таптым. Шуның белән татар штабы буенча репортаж тәмам. Соңгы килүем булмас дигән өметтә калам һәм сезнең белән саубуллашам.